Гаилә мөнәсәбәтләрен ныгыту максатында 3 февраль көнне югары Яркәйдәге Тәлгать Рахманов исемендәге урта мәктәпнең спорт залында 3 Б сыйныф укучылары һәм аларның ата-аналары катнашлыгында "Әти, әни, мин спорт сөюче гаилә" дип аталган гаилә бәйрәме узды. Чара укучыларның спортка, сәламәтлеккә багышланган шигырьләре, җырлары белән башланып китте. Арытыба барлык катнашучылар разминка зарядка эшләгәч, 2 командага, крепыши һәм силачи командаларына бүленде. Һәр команда үзе белән якыннан таныштырды. Һәм күңелле эстафеталарда бәрәңге утырту, капчык киеп йөгерү, скакалкада сикерү, 3 аякта йөгерү, аркан тарту һәм башка кызыклы ярышларда җитезлектә, кыюлыкта үзара көч сынашты. Һәр ярышны жюри әгъзалары, мәктәп директоры, аның урынбасарлары бәяләп барды. Шулай ук бәйрәм барышында укучылар әтиләрен ватанны саклаучылар көне, әниләрен якынлашып килгән халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрикләде. Нәтиҗәдә иң өлгер булган силачи командасы җиңү яулады. Һәр командадан актив катнашкан гаиләләр мәктәп директоры Раул Габдрафиков тарафыннан почет грамоталар алуга иреште. Балалар тәм-тәмнәр, истәлекле бүләкләр белән тәбрикләнде. Чараны оештыруга сыйныф җитәкчесе Эльвира Шаяхмәтова белән музыка укытучысы Алина Нуриәхмәтова күп көчен салды. Гомумән, бәйрәмнән балаларда, аларның ата-аналарда позитив энергия, онытылмаслык тәэсиратлар алып, күтәренке рухта таралышты.